Sizler bana Tatar türleri bilen Udmurt türleri тоже nişik dep etесин. Ошай сүзләр бар. Мен шул кыяр, писей, безнең бу чатары писей, тозан, безнең тузан дип әйтәләр. Әней, әтей, безнеке дә шулайрак бара. Татар җирләрне дә бик яратам. Менә мин машинада йөргәндә постоянно татар җирләрне тыңлаймын. Хатын да минем татар җирне тоже бик яратып тыңлай. Малайлар да флешкага да записать алар. Мин әйтәм дә аларга записать итегез дип. Яздырып бирәләр нилар. Бик ошый миңа татар теле. Җырлары да бергә ниткәндә иптәш малайлар белән дә татарча сөйләшәбез. Шул утырганда, туган көннәрдә, булай праздникларда утырганда да татарча сөйләшәбез. Татар авылында яшәвеңә, татар авылында күченеп яшәвегә үкенмәйсез инде алайса, әйме сезгә ошай татар авылында яшәү? Кечәгендә моны килгәчтем, садиктан иткәчтем. Миңа монда наоборот ошый. Монда итәштә монда укыдым мин. Миңа монда наоборот ошый. Мин бик яраттым. Берсе дә безне обижать итмәделәр. Шул бергә наоборот уважать иттеләр. Мин бер дә монда күчтек, монда торабыз дип, менә зато татар телне дә белә башладым. Татар телне беләбез дип, без менә семья арасында удмуртча сөйләшәбез. Балалар да үзләренең телләрен онытмасыннар алар. Туган телне бары белергә кирәк аны. Онытмаска кирәк. Телне күбрәк белгән саен яхшырак ул. Мин үзем иш телне беләм инде. Удмуртча, татарча, урысча. Азрак менә немецкийне укыдык инде без мәктәптә, азрак немецкийне беләбез. Шулай инде. Барсы да бик яратып аралашабыз.